Әтиләре сугышып йөргән чакта алар нәни бала булганнар. Тәпи йөрер-йөрмәс бала чага буразнадан билчән утаган. Бер бәләкәй көлтә йыга алган ул елларның хуҗасын. Улылар кебек күтәргән бит шулар ил хәсрәтен, ватан нужасын. Сугыш чоры балалары нишен гел күләгәдә кала. Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез? Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Һәммәгезне дә бәйрәмнәр белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Һәм алда яңгыраган фикергә карашыгызны, бүген фикерләр күп булырды дип ышанам. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе актив булырсыз дип уйлыйм. Чөнки чыннан да бүгенге күтәреләчәк темабыз һәммәгезгә якын һәм безгә күп шалтыратулар булды моның буенча. Һәм Хафиз абый, менә башта аңлатып китегезче, сугыш чоры балалары статусы кемнәргә бирелә? Bizim partiyemiz birinciden 10 yıldan artık buna suğuş çorı ballar turunda zakonunu kabul ettiği içinde işli. Onun proyekti de işlengen. Biz yani Gustavit'te de kabul ettirge tırışıp karadık. Tavuşlar gitmedi. Buna Guzdum'da da 28. yılının 1. yanvarından alıp 45. yılının 3. sentyabrına kadar o gün batışta suğuş bitevdini Yapon militarısına karşı. Bana bu çorda tuğan balalar ağlar varsa da suğuş çorı balalar deyip atıyorlar. 28. yıldan aldı değil mi? 28. yıldan aldı. Нишләп 41 yıldan түгел мәсәлән 28 yıldan? 41 yıldan bala tuğu elul ana karnında, ana iteginde abit şul çorda 20 yıldan başlayan tuğan balalar alar suğuşunun açlığında, yalangaçlığında, salkının da simya cılısında, eten cılısında kurmiçay üçgenleri. Bir ay soňra tuğan kişilerge bu kagılmıyor. Buna siz ettiniz eli. Ana kapitalın bireler 31 yanvarının 1. yartısında ucu tuğan, lakin 12. Bunda var cidişsizcaklarda, türlü fikirler var. Lakin yıldan tügel zakonunu kabul etip onlarga suğuş çorbalarına bugün irtege uzgan yılda buluşlarga kirek idi. Zakonunu kabul etip. Buluşlarga kirek idi. Kup mu diste yıllar uzdu. Mine Fleur apa, siz şuşu məsələ boyunca yanıb kiyip yürüyüşü kişilərinin birisi. Bizgə özüge şaltırattığızda, şuna görə bik şaltır sizinə bir də sələmlərgə. Həm min uyluyum, sizin günə problemi tügül. Əlbəttə, türlü jirlərdə, türlü respublikalarda, başqa tübəklərdə də əligi temini kötərələr. Mənə bugünkə qədər sizgə neyində istəmələr birilə? Siz soğuş çırı balası bitin. Neçə yaşaydı soğuş başlanğanda? Soğuş çırı balası etib bir нәрсә дә бирелмәй. Bir нәрсә дә бирелмәй? Юк. Мең сум акча дигән сүзләр, алар берсе дә бирелмәй. Юк, безнең регионда юк. Безнең регионда юк. Регионнар ала, но бездә юк. Нишләп шулай? Кара güzel. 20 регионда субъектларда bu закон эшли. Algota darу буенча, ЖКХ буенча һәм матди ярдәм буенча алар эшлиләр. Бездә әзрәк хәсрәт күргәннәрме алар, Хафиз абый? Юк, хәсрәтне бөтен җирдә дә күргәннәр. Менә Татарстанда 375 мең. Бездә кадерләре әзрәкме? Фәндәс абый. Мен bu мәсьәләгә бераз гына икенче төрлерәк карыйм. Бу закон белән дә без бик нык соңга калдык. Аның кирәге дә булмас иде. Аннан алда бер бик көчле законны кабул итеп өлгергән булсак. Безгә сугыш чоры балаларын яклау турында законның кирәге булмас иде. Әгәр дә без сугыш чоры аналары турында закон кабул иткән булсак, ирләрен югалткан, улларын югалткан закон турында закон кабул ителгән булса, олар өчен кайгырту булса, менә мин югары советта керткән тәкъдим көченә кереп биткән булса, анда булай дип әйткән идем мин. Ирләрен, балаларын югалткан аналарны сугыш ветераннары белән тиңләргә өстәмәләр буенча, һәм мәсәлән квартира алганда да алар сугыш ветераннары белән бер тигез табылырга тиеш дип. Чөнки льгота аларга гына булырга тиеш иде. Сугышта ирләрен, балаларын югалткан аналарга гына. Сугыштан сугыш җиңеп кайтканга аларга зур хөрмәт, олы хөрмәт шул җитә. Ходай биргән иң зур өстенлек, аннан да зур исән кайту. Сугыштан исән кайтудан да артык льгота булуы мөмкин түгел. Фәндәс абый белән килешәм мин, чөнки чынлап та дөрес сөйли. Менә безгә мин әле яшь булам, шуңа күрә өлкәннәрне аңлаучы миннән соң инде миннән соң да яшьрәкләр өлкәннәрне аңлар микән, юк микән? Әмма менә мин үзем теге әби бабай тәрбиясендә үскәнгә күрә өлкәннәр якын миңа. Менә мин Фәндәс абый аңлана да түгел, син бит халык белән иңгәң эшләүче кешеләрнең берсе. Фәндәс абый белән килешми мөмкин түгел, чөнки менә
фатирлар бирделәр бит инде сугыштан. Чынлап та дөрес әйтә ул. Сугыштан исән кайту үзе зур бәхет, үзе бер нинди акчаларга да тиңнәшми торган бәхет. Алар үз хөрмәтен күрделәр, шулай Үз хөрмәтен күрделәр. Булай да менә сугышта әтиләрен югалткан, алар һаман да каңгырап йөри менә ул кешеләр. Менә чынлап та шул кешеләр безнең җыламыйлар гына, редакциягә да хатлар күп килә. Флора, ничә яшьтә менә сезгә әтигез сугышка киткән вакытта? 1 яшь. 1 яшь. Сез менә күпме кеше китте сезнең гаиләдән, күпме сәйләнеп кайтты? Әти ягыннан 3, әнием ягыннан 3, 6 кеше китте. Шуларның икесе ятып калды. Әтиемдә әниемнең кичкенә әнисе. Калганнары әйләнеп кайттылар, Аллага шөкер. Тыныч хезмәттә эшләделәр. Берсе әле хәзердә исән, Аллага шөкер. Калганнар инде мәрхүмнәр. Вот, менә бер абыебыз, әтиемнең энесе, сугыштан кайтканны бирле 60 ел мәктәптә укытты инде безнең авыл мәктәбендә, Шамбалыкчы авылында. Менә сезнең сугыш чоры баласы буларак, ничә менә сез нәкъ бүген күтәрергә телисез әлеге сорауны? Менә дистә еллар моңа игътибар булмагач, ни өчен бүген генә Мин булыр моны дип 2 ел элек Мөхәммәтшинга яздым. Бу вопросны. Куллар куйдырып, үземнең арасында, үземнең белгән әбиләр арасында Мөхәммәтшиннан килде 6 битле җавап. Мөхәммәтшиннан килде. Аңардан түгелде бу теге. Вот. Имеш Мәскәү принимать иткәч кенә без принимать алабыз дип язган. Менә Мәскәү общий бөтен нигә Россиягә бер закон ясарга тиеш дип язган. Менә карагыз әле. Татарстанда 375 мең сугыш чоры балалары бар. Вот. Россиядә 12 миллион. Мунашларга Россия күләмендә 86 миллиард сум акча кирәк. Ник дигәндә, Думада бөтен зур партия битараф калды. 112 тавыш җыйдык без февраль айында. Ул законны 10 ел элек кабул итәргә кирәк. Пока власть кулак салмый, акча юк. Акча бар Россиядә 58 триллион сум. Бүген иртәгә помогать итәргә кирәк булышырга. Без менә бер депутат әйтте, "Хавизгә там бер 10 ел көтик ди, аннары ярдәм итәрбез ди." Менә Фәндәс абый Кемгә каласың ул елда? Без булмыйбыз инде. Фәндәс абый дөрес әйтте. Или аналарына, вдоваларга. Шулай да дөресен әйтергә кирәк инде, Хафиз әфәнде, барыбер тыл калган апалар, алар да ихтирамны күрде, шулай бит. Алар мохтаҗ, алар барыбер үзенчә ихтирамны күрә, алар кемнәргәдер фатирларны да бирделәр, барыбер льготлар каралган. Ә сугыш чоры балаларына бүген нәрсәләр барсың? Әгәр закон кабул ителә калса, льготалар булса, минем үземә шәхси льготалар кирәк түгел. Үземә тигән өлешне менә шул ятим калган, тол калган бер өлкән яшьтәге бер анага мин үзем бүләк итәр идем үземнең льготымны. Безнең балалар Сездә сугыш чоры баласы. Мин сугыш башланганда миңа 5 яшь тулмаган иде, 4 яшь ярым иде. Мин әтиемне сугышка үзем озаттым. Көненә минутына, сәгатенә кадәр барсын хәтерлим. Һәм сугышны сырында әниемнең ни кичергәнен дә беләм. Үземнең Актүбә авылында Азнакайда үземнең күз алдында, баланың күз алдында ачлыктан баласын йоклатып киштән йокларга сала алмаган ананың акылдан шашканын күргәнем булды. Турыдан турмагына белән. Газиз апаның. Сугыш чорындагы ул да 4 елында сугыш чорында бер тиен эш хакы алмыйча, паспортсыз, карточный системада кирмей иде авылга, ул да юк иде. Көнгә бер кителем түгел, атнага бер телем ипи кисәгендә өстәлгә куя алмаган аналар үзләре шешенең балаларын исән калган. Аларга сугышка караганда, сугыш кырында караганда авыррак булды. Сугышта пуля бәрде башыңга егылдың биттең. Ә монда үзеңнең ашка үлгән баланың күзен йомарга әзер булып тор. Кемгә авыррак дип әйтә алмыйм. Юк, аны мин әйтмим. Шуның өчен хәзер төп максат менә бу льготада дип күрмим. Менә әле безнең буын китеп барганчы исән чакта без бердән-бер менә бүген исән буын шуны күреп өлгергән. Менә шул күреп өлгергәннәрне халыкка, яшьләргә киләчәк буынга истә калдыру өчен язып алу. Ни өчен без менә Хәбирәве, әгәр дә бүген безне карап утыручы шу сугыш чоры балалары, хәзер бабайлар, әбиләр инде ул чыннан да дөресен әйтергә кирәк. Менә кая килергә мөмкиннәр? Алар мәсәлән җыелышып каядыр килсәләр, берләшсәләр, сез әйтегез, 80 ничә меңенә ниндидер льготлар каралган. Ә башкалар кая килә ала? Алар мәсәлән ветераннар советына килергә мөмкинме үзләренең тәкъдимнәре белән? Безнең Татарстанда 600-дән артарак ул видимо силовой структуралар кушып торында. Так, безнең яше җитеп пенсияга чыккан кешеләрнең саны, сугыш чоры балалары безнең 268 мең. Ну, онда МВДда эшләүчеләр, теге эчке эшләүчеләр керми монда име. Оборона министрлыгына эшләүчеләр эшләгәннәр керми монда.
Но билгеле менә шул Россиядә даже 2 миллионнан артык кеше бер инде льготадан файдалана алмый. 12 миллионнан артык яшь теге сугышчы балалар булган арасында 2 миллионнан артык бер инде кеше бер инде льготасы юк. Бу, конечно, әйбәт. Но мен тагын бер фондасыга тагын өстәп әйтәсем килә, аны хуплап, закон кирәк ул. Әмма ләкин менә Хәбир абый, мин әлегә сорауыма җавапны ишетмәдем, бәлки сорауга җавапны рекламадан соң ишетербез. Татарстан Яңгасыр каналында Таяну ноктасы тапшыруы. Бүген без сугыш чоры балалары хакында фикер алышабыз. Менә Хәбир абый, без рекламага киткәнче мен җавапны ишетмәдем. Менә кая килергә мөмкиннәр бүгенге көндә, шуннан да инде өметләрен бәлки югалткан Флюра апа кебек кешеләр, алар килергә мөмкиннәрме ветераннар? Ну, во-первых, Европада өметне югалтырга тиеш түгел әйме, өмет югалырга тиеш түгел. Менә безнең былтыргына да грантларда катнашып, без сугыш ятимнәре өчен әйме алдык ризык наборлар эшләдек әйме. Шуларны без бөтен республика буенча бөтен районнарга, ну зур күләмдә түгел, конечно, без аның бөтенсен дә чорнап ала алмадык. Ну тараттык без аларны әйме. Ну бергән чакта кешеләрнең күз яшьләрен күреп, ятимнәрнең сугыш вакытында ятимнәр, сугыш балалар ятимнәре әйме. Билгеле үзеңдә дә күзеңдә яшьләр чыга. Аннан соң без булдырганча булышабыз. Но безнең бит әле бу давайте мәдәияр тамына карамый әле без монда. Чыннан да. Менә безнең бик күп районнарда, барлык районнарда да безнең үзебезнең ишмаларыбыз бар. Апаста да бар улайымы, Вахит районында да бар улайымы, Совет районында да бар, башка, Әлмәттә дә башка җирдә бар. Әмма алар кайбер җирдә алар клубка берләшкәндә бергә. Кайбер җирдә алар нидер бер секциядә эшлиләр, ишмаларда эшлиләр әйме. Алар яисә творческий яктан безнең мәсәлән Балкыш дигән фестиваль бар, анда бик күп катнашалар. Безнең барлыгы 45 меңнән артык ветеран активисты бар. Шуның 3тән бире шул сугыш чоры балалары. Алар актив рәвештә шул җәмәгать эшенә кайтып калаймы, Хафиз абый? Хәзер әйтеп бетерәм. Карак зәле, мин монда килешә алмыйм. Елга бер тапкыр түгел, ай сайын ярдәм итәргә кирәк. Кибеттә 10 гына тин җитмәсен, продукцияны, товарны бирмиләр. Бәяләр карагыз җып көтергәнчәләр. 6,600 сумга торып карагыз әле менә социальный пенсия. Ансы шулай, әмма менә беләсезме, мин килешеп, мин инде яшьләрчә фикер йөртәм, нигә әле ул менә фатирлар бирделәр бит инде ветераннарга, һаман да шул исән калган әтиле кешеләргә. Шул фатирларны биргәнче, уйлабрак эшләсәләр, исән кайткан әтиселе кешегә түгел, именно сугыш чоры баласының пенсиясына 500 сум өстәсеннәр. Юк, шул кадәр күпме соң әле алар? Бәлки аларына да биргә, буларына да биргәдер. Алар күпме михнәт күргән. Инде картайган көннәрендә булса да нәрсәдер. Менә без сугыш чоры балалар буенча әйме килешәм. Аларга кирәк игътибар, аларга ярдәм кирәк, бик күпсенә кирәк. Әмма ләкин, давайте күз алдына китерәк әле тыл ветераннар буенча. Алар елдан ел, айдан, көннән көн әзәйеп баралар саннары буенча. Аларның льготалары бар. Аларның льготалары бар. Алар региональ льготалар. Но льготалар җитми аларның. Гафу итегез. Биредә хәзерге сугыш ветераннарынан булган льготаны алу турында сүз бармый. Безнең җәмәгатьчелекнең, безнең дәүләтнең зур гөнаһы дип әйтәм, менә шул сугыштан балаларын, ирләрен югалткан хатыннарны кимсетү. Аларны яклый торган закон кабул итмәү, мин аны дәүләтнең менә үткән гөнаһ, шул гөнаһны безгә юмыйчы, башка нәрсә без кабул итә алмыйбыз. Аннан соң тагын бер нәрсә. Сугыш балалары дип, аларның туган елына гына карап, льготы минемчә дөрес булмас ул. Туган елы менә шул елдан шул елга кадәр дип. Ул сугышта бит әле ничек булган? Анда бит төрлечә булганнары бар сугышта. Обозда йөргәннәре дә бар. Асыда бар. Заград отрядта чигенгән кешеләрне тотып атучылар да булган, төрлесе бит булган. Мохтаҗ булуына карап, нинди җафа күргән, әтисез чакта ничек үскән, шул
немецких захватчиков. Победа будет за нами! Әлбәттә, шушы кадрларны күргәч, тагын яңартыла, без әле күреп үстек буларны, без бабайлардан ишетеп үстек. Киләчәк буын моны белерме? Һәм кадерләрен белерме? Нәрсәләр эшләнделәр? Менә Гөлчирә апа, белүемчә, сез бит әле нәкъ сугыш чоры балалар турында китап та чыгаргансыз. Менә нәрсә тәрде? Сез үзегез сугыш чоры баласы түгел кебек. Мин сугыш чоры баласы түгел, мин җиңү баласына керәмен. Но мин эшлимен Казан медицина академиясының музей мөдире булып, и хәзер инде совет ветераны да алып барамын. Ветераннар белән без эшне бик яхшы итеп урнаштырдык, алып барабыз. Безнең Вахитов районында совет ветераны бик яхшы эшләп бара. Генрих Петрович, алар башта үзләре чыгардылар менә шундый китап, совесть памяти дигән. Без монда тоже үзебезнең материалларны бирдек, үзебезнең сугыш чоры балаларының. Аннарысын инде Димәк, күп киләләр сезгә, Гөлчирә апа. киләләр, бик күп киләләр. Күпчелеге менә китап язабыз, әйдәгез үзегезнең хатирәләрегезне бирегез дигәчтен, менә ике төрле булды. Кайберсе әйтә, мин аны искә аласым килми. Хәзер тагын аның белән яшисем килми ди. Кайберсе дә шундыйлары да булды. Без сугыш вакытында бик яхшы яшәдек. Минем зарланырлык хәлем юк. Мин әти-әни белән үстем, әти-әнием булды диеп, шуның өчен язмаганнары да булды. Безнең үзебезнең организациядә Күпме кайда менә әйтик, менә безнең тамашачылар кая укый ала әлеге китапларны, алар кайдыр бармы? Безнең музейларда бар, без инде үзебезнең эшләргә. Алар да менә генә чыгарыла бит. Районнарда инде сез бирдек. кайсыларына керәсез? Шушы ике якның. Искә төшерәсе килмәгән үлнәргә керәсезме? Я булмаса, киресенчә барсы да белсен дигән. Менә бу китаплар сугыш чоры балалар турында, аларны язып кына ни файдасы ул безгә? Мин шуны беләсем килә. Ни файда? Балаларны без Хәзер безнең Татарстанда, менә минем уйлавымча, мин бик күп җиргә язып та карадым, бу мәсьәлә буенча гына түгел. Бытовой мәсьәләләр буенча бик күп язам, подпистар җибәрәм. Чиновникларга барып җитмей. Анда утыра команда, бер 20-30 кеше, алар отписка бирәләр. Вот. Менә нишләргә? Бездә вообще Китабы да кирәк, законы да кирәк. Яшьләр бездә законнарны эшләми депутатлар, бездә бер нәрсә эшләмиләр дигән безнең халыкның фикере шундай. Булар әлбәттә нәрсә эшләми мәсьәлә, депутатлар. китаплар әлбәттә кирәк, монысы безнең киләчәк. Шуңа күрә сайлауга да баручы юк. Бит әле алар исән, алар бирде, аларга Карагыз әле. Китап күрсәтеп кенә тамак туймый. Мин Әтнә районында булганда, бу авыл җирлегендә ветераннар советы рәисе булышлаучы Садриева дигән ханым әйме җыеп чыгарды бу китапны. Бу да Әтнә районы буенча китаплар бик кирәк. Менә хәзер шул ук Вахитов районында яме. Шул ук Алабугада бу көннәрдә булдым. Анда лекторский группалар бар. Шунда ук лекторский группа составына керә шушы дети войны, сугыш балалар да керә. Алар бит конкрет адымнар, конкрет ярдәм сорыйлар, Хафиз абый. Менә карагыз, конкрет ярдәм. Ай сайын 300 сумны условно биреп барырга кирәк. 300 сум, нәрсә сум? Менә сез карагыз, Петербургта әби алган майга түләй алмады, шунда җаным биреп, блокадница. 10 тиен җитмәсен дә акчаны бирмиләр. Квартплата 3000-нән башлана. 300 сум биреп сез ул нәрсә? Ансыда юк бит әле. Менә Ульяновский областьны карагыз әле, ай сайын түләп баралар бит. Германиядә беләсезме ничә? Германиядә безнең акча белән санаганда 50 000 сум бирәләр. 50 000 сум бирәләр. Россиядә бирсен, ник бирмисең? Туктале. Законны кабул итмичә. Ни өчен хәтер кирәк? Сугыш менә безнең чор кичергәннәр турында. Менә шул дәүләтчең әйткән дәүләтчелегебезнең, җәмәгатьчелегебезнең гөнаһы кабатланмасын өчен кирәк киләчәктә. Киләчәктә шул кабатлана күрмәсен. Әле бездә бәләләр булуы мөмкин. Киләчәктә шундый игътибарсызлык булмасын. Аларны кичергән халыкка, аларның балаларына тәүбә итү өчен кирәк менә шуны белү. Менә мине бик аяныч хат, менә мине укыр идем миндә. Бу бик шартлаткыч бомба кебек хат бер гаиләнең язмышы. Депутат чагында мин арга ярдәм итә алмадым. Ул минем һаман көн сайын минем җанымны әрнетеп тора. Мин ярдәм итә алмаган бер. Сез аны Хафиз абыйга бирегез. Хафиз абый, менә сез ярдәм итә аласызмы? Алар яхшыны гына язалар. Моналар Юк, Фәнәз абый, мин сез белән килешә алмыйм. Республика буенча менә бу араны карагыз әле. Главаны китте. Сугыш ветераннарына менә шуның кебек киртәдән бураган өчен. И тагын бер сорау, Венера, тагын бер әйтим әле. Менә сез әйтәсез, кая барырга?
Һәрбер избиратель, һәрбер сайлаучы, һәрбер сугыш ветераны, сугышчылар баласы барсын депутатларга. Мына Дума сайлаулар уздак. Һәр кандидат әйтте, законны кабул итәргә. Думага җылдылар, зур партия голосовать этмәде. Бу дөрес түгел. Дөрес түгел. Флюра апа. Білмеймін, мен әшетірге дақтырап қалам қазір. Қоя барсаң да, кімге несең де, бірінде приемға кіра алмайсың, бірінде жетекші біле шыраша алмайсың, бірінде ердем көре алмайсың. Шуңа көре... Флюра апа, бәлки бүтін жерде бір түсті түгілді. Қазір Біздің Татарстанда шундай порядок. Біздің Татарстанда шулай, міне ветеран трудалар, біз ветеран трудалар да бітелі. 42 ел бір жерде эшләп шықтым мен, ыртуйтта эшләдім, отравить еттім, мен вероятностьта ермеділер. Теплоконтрольде. Хафиза абый, менә сез Флюра апаны контроль үзегезнең контролегез ала аласызмы? Аларбыз. Бусы беренчедән, икенчедән апа әйтегез, менә сугыш ветераны или хезмәт ветераны, аның да өлгетләрен карарга кирәк. Күп кенә кешеләр аны да ала алмый. Тыл ветеран түгел мен. Хезмәт ветераны. Анарга өлгетләр тоже әз. Әле күп кенә кеше аның грамотасы юк, медали юк, Россия медали аны да ала алмый. Мин үземә сорамыйм бер нәрсә дә. Минем медалем дә бар, пенсиям да Аллага Алганнар өчен без аны аңлыйбыз. Флюра апа дөресен аңларга кирәк. Флюра апа бит монда үз мәнфәгатьләрен кайгыртып кына килмәгән, хөрмәтле җәмәгать. Ул гомумән алганда республика буенча Татарстан ветераннарга бер нинди внимание бирми. Менә мин 4нче ел китте федеральный санаторийга чираттырам. Как инвалид. Ю, уйлап та карамыйлар миңа. Не может быть апа. Мин ялган сөйләймен, монда бар. Юк, ышанамый сезгә. Флюра апа белән мин башта килешмәдем. Менә беренче фикерем килешмәдем. Бәлки сугышчы балалары дибез дә без бөтен әйберне дәүләткә дә иеп калдырган шикелле була бит. Бит балалар, ул сугышчы балаларының балалары бар. Әниләр, әбиләр, бабайлар нигә әле безнең менә бер уйлаганда без бит менә минем мәсәлән әниемә акча җитми икән, мин аны карар идем, инде баласы буларак карыячакмын да мәсәлән. Монда икенче мәсьәлә бар бит Гөлгөнә. Алар бит менә сугышта булып кайткан кешеләр белән бергә булганнар. Аларның балачаклар белән үскән. Тыл аналар бөтенесенә ярдәм булган гомер буе. Алар гомер буе үзләрен кимсетелгән итеп хисләр. Һәм аларга бар тик ниндидер аларга таба карауларга кирәк. Мин килешәлмим. Капитализм балаларны да, әтиләрне дә, әниләрне дә, әбиләрне дә бүлгәләде. Менә мин хат алдым. Улымда 2 улым да наркоман, эчкече пенсия көткәнне көтеп торалар, акчаны китәләр ди. Алар белән нәрсә? Хәбиб, сиңа мөрәҗәгать итәм. Бергә эшләдек, Дәүләт Советында ул хатлар бүлеге килүчеләрен каршылый торган. Хәтерлисеңме, безнең Дәүләт Советында кем кирәгә тели ирек киләде, көнгә 5-шәр, 50-шәр, 60-шәр кеше килә торган иде. Бер нинди тыю юк иде. Мин ул чакта ветераннар белән эшли торган комиссияның җитәкчесе идем. Ул комиссияга килгән халык башка бар комиссияларга килгән халыктан берничә мәртә күп буладыр. Минем ишек төбендә кабер таптыкта. Юк, мин әйтәм, бар иде, ярдәм дә буладыр. Менә минем берничә хат кына мин әрним аларга ярдәм итә алмаганнар. Ярдәм иткәннәрне санамадым да, алар меңнәрдер. Так керәләр иде бит. Хәзер кирип булмый чыннан да. Хәзер бөтен җирдә менә язак, турникет, пропуск, паспорт барсы кирип булмый, киргәч тыңлатып булмый. Аны карау интернет аша җибәр була, әмма 5 ел буе безнең Дәүләт Советына менә без депутат чагында ирек булды, кирип булды, хәл итеп булды. Инде менә тапшырыгыз ахырына якынлашты. Менә һәммәгезгә дә сорау, сугыш чоры балаларына игътибарны арттыруда нәрсә таян нуктасы булырга тиеш? Аларның хәтерен саклау. Менә бу китапларны хәтер белән найрак китеп буламы, Хафиза? Була. Хәтерен саклау киләчәктә безнең әхлакны саклау дигән сүз. Яшь буынны тәрбияләүгә ул зур таяныч булачак. Без аларның иң теге нужа күргәннәрне ярдәм итәргә тиеш, сайлап кына. Әмма алар кичергәннәр онытылырга тиеш түгел, киләчәк өчен ул дәреслек булып сакланып карарга тиеш. Хәтере дә кирәк, китабы да кирәк, законы да кирәк. Бердәм Россия депутатлары менә бу законны или Думада, или Госсоветта, или субъектларда кабул итәргә кирәк. Әлбәттә, сезнең сүзләрегезгә без һәммәбез дә кушылабыз. Һәм ветераннарыбызның да, сугыш чоры балаларының да исән чакта кадерен белик әле, игътибарны арттырыйк әле дигән теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.